Гаилә кешегә көс дәрт бирүсе рухи бер дөнья. Ундагы мөхит әдәм балаһының күңел торышына туранан-тура йогынты яһай. Мәгафуровтар гаиләһенең бер-беренә булган яхшы мөнәсәбәте уларның йортына аяк басу менән күренә. Бәхетле олатай өләсәй yeğen-yeğenсәрдәре менән мәсет асылу тантанаһынан ярдәм итеп кайтуга, уларның кызлары, кияүләре өйдәге эшләрне лә бетергән. Яшьтәр өчен Мия Силәбе калаларыннан Селәнкә авылына килеп җитү берни дә тормай. Элек авылыбыз зуррак иде. Адак менә перестройка вакытында кискә кемеп китте. Хәзер яшьтәр яңнан килә баштадылар, яңнан өйләр төзәләр. Гаилә башлыгы сыгышы менән Аргаяш районыннан Хужабикә ошо авылда туып үскән. Милли үҙаң безнең канда. Элегелектән ата-бабалар безне башкорт рухлы итеп үстерде ди милләттәшләребез. 72 елларда монда хузурга сәгать туганнарны элек мәчет бар да, мәчеттән янда ялан була туган. Хәзер өйдә куйгандар. Анда хузурга тайнанда бисә туганнарны әбиләр саламай бисә туганнарны самавырдар алып кем нимәгә бар анда шунда сыгарып шунда бүтән дә кунак иткәннәр. Анда узышкандар, например, анда күрәткәннәр үзләренең һөнәрләрен, көрәшкәннәр. Үзебезнекенчә шул хәзер өйрәткән булабыз инде балдарга, аят укырга, аят сакырып, менә ал ниләрне тырышабыз балдарга калдырырга. Буындан буынга күсеп килгән бу тәрбия ысулын Мәгафуровтар гаиләһе балаларын yeğen-yeğenсәрдән үстергәндә лә кулланган. Балалар яй көндәрен Алатай өләсәһендә үткәрә, мәчеткә йөри. Төрле спорт уеннары менән мавыга, бакса үстерүдә ярдәм итә. Алтын куллы олаталары кескәйләр өчен барлык шартлар булдырган. Уларга мотоцикл менән йөрүгә махсус җир билдәләгән, уенсык йорт та һалып биргән. Атайымның агаһы оста була туган. Шуннан бәләкәстән шуннан бер йөртән. Инструментларын алып китәм, үгешеп киләсеннән боем. Нидә шунда бергә йөреп, ул боем нидә авылда селтәрләр эшләй торган өйдәргә. Гаилә аксалары бер-беренең башлангычларын туплап, авыр сактарында ярдәм итеп аралашып яшәүе үзе бер байлык. Хәзерге заманда социаль селтәрләр үсешкән вакытта якындарыбызның хәл-әхвален белү берни дә тормай. Шулай да милләттәшләрем, очрашып күрешүне онытмаек әле.